Менә бу соңгы вакыттагы булган бу хәбәрләрне мин аны бәлки бер бик зур провокация дип атар идем. Мин уйлыйм һәм ышанам, ул билгеле бер вакыттан соң ачылыр дип беләм мин аны. Аңлатып бетерә алмаган хәлләрдән дә бар. Ширкәүләрне яндырулар әйтәсез. Төрле хәлләр бар илдә. Илдә бик зур хәлләр бар. Шуңа күрә менә бу шул җыелышлар да, менә бу мәгълүмат чараларында таратылган менә бу мәгълүматлар да алар бик зур олы бер иминлекне, тынычлыкны какшатырга тырышуның бер эзе. Менә ничек кенә көтмәсәләр дә, менә бу шул эшне провокацияны булдырган кешеләр, менә безнең Талгат хәзрәт белән араны бозарга да тырышкан кешеләр булсын, үзәк диния назаратын таркатырга тырышкан кешеләр, менә бу зур олы бәйрәм тантаналардан соң, шуны әйтергә телим, бу үтмәячәк. Чөнки үзәк диния назараты милләтебезне, халыкны берләштереп торган 225 еллык оешма. 13 мөфти хезмәт иткән, аларның арасында булган вакытлыча бу вазифаны үтәп торган кешеләр бар. Никадәр галимнәр, казыйлар, мәчет тарихлары, мәдрәсә тарихлары, бу әле өйрәнеп бетерелмәгән милләтебезнең зур җәүһәре. Һәм менә аны күптәннән юк итеп, менә милләтне бу тамырсыз калдырырга тырышкан төрле фиркалар бар. Теге урыслар әйтмешли, группа влияниелар да бар төрле яктан. Һәм алар төрле генә мөмкинлекләрне файдаланып, менә безнең шул төп йортыбызның нигезен туздырып, милләтебезне бер шундый аяныч хәлгә куеп, ничектер ямсызлыкка китерергә тырышалар. Имамнар, мөфтиләр, казыйлар, менә без бит киләбез дә китәбез. Ләкин без шуны ачык аңларга тиеш, безнең хезмәтебез дөрестән дә чын мәгънәсендә исламның дәвамына, милләтебезнең матур яшәвенә, дәүләтебезнең тыныч булуына юнәлдерелгән булырга тиеш. Башка төрле безнең шәхси ризасызлыкларыбыз булырга мөмкин. Ул нормаль әйбер. Кеше бит инде хәзер беркемдә кыллар түгел, без Аллаһның гына кыллары. Аннары ул бит инде менә устафлар мәсьәләсенә килгәндә дә ул бит Коръән белән Пәйгамбәребезнең хадисе түгел. Ул заманага күрә менә төрле анда бит аның карашлар да үзгәрә һәм яшәү тәртибендә уйларга тиеш. Аннары бит ул безнең бит менә Алимҗан хәзрәт Барудилар вакытында булсын, менә бу инкыйлабка кадәрле менә шул Россиядәге цар хөкүмәтенең дини назараты белән эшләве 7000 мәчетебез бит инде бар иде революциягә кадәр дә. Аннары менә бит падиша хөкүмәте Россиянең царе ул вакытта бит мусульманнарның ирешкән иң олы менә җиңүе үзләренә мусульманнарга мәхәлләдә имам сайлау, мөфти сайлау рөхсәте бирелде. Элек баштарак падиша куя торган булса, ул вакытында күрә шулай кирәк булгандыр. Менә бит 100 елдан соң менә милләтебез үзен ышанычлы иттереп күрсәтеп шул дәрәҗәгә иреште. Менә бит бу тарихта бар анда. Һәм шуңа күрә менә бүгенге көндә бигрәк тә безнең мусульманнардан Россиядә, мен инде Кавказларга кирмим, татарларны берләштереп тора торган төрле дини үзәкләр бар. Һәм менә шул ук бит Татарстан Республикасының диния назараты да, мәсәлән, ул мустақил дини идара булып хезмәт итеп бара. Башкортстанда менә үзәк диния назаратына караган мөфтиятебез бар, Мөхәммәд хәзрәт бик матур эш алып бара. Һәм Нур Мөхәммәд хәзрәт Нигъмәтуллин җитәкләп барган 600 мәхәлләдән артык мусульманнарны берләштереп торган дини идара бар. Россиянең башка төрле төбәкләрендә. Менә кемнәрне генә карасак та, менә бит аларны менә бу милләтебезнең мирасыннан,
Менә бу милләтебез 225 ел туплаган менә шул дини яшәү тәҗрибәсеннән аларны мәхрүм итеп булмый бит. Менә шуңа күрә дә Чуашстан мөселманнары диния назараты үзәк диния назараты белән хезмәтен матур гына алып бара һәм алып барачак та. Ләкин эшләү формабыз безнеке, менә ул безнең Чуашстанда яшәгән 50-гә якын мәхәлләнең җитәкчеләренең карары да. Без үзәк диния назаратының бабайларыбызның алып барган бу мирас юлыннан читләшмибез. Без аны шул юлдан барабыз һәм башка бер нинди яңа төзелгән оешмалар белән кушылу хакында, аерылу хакында сүз дә булырга да мөмкин түгел. Теге бийек әдибебез Абдулла Тукайның сүзе белән әйтсәк, мин кушар идем инде аны кына бераз. Без китмибез дигән сүзенә иншалла дигән сүзне кушар идем. Шуңа күрә бик тели торган булсалар да бу фетнәне чыгарырга ул үтәргә мөмкин түгел. Чөнки менә үзәк диния назаратында эшләгән, хезмәт иткән мөфтиләр белән дә элемтәбез. Менә шушы хәлләрдән соң да бөтенесе белән диярлек айрым бер шәхесләрдән кала бу мәсьәләгә бик аптырап, менә хәбәрләребез бар. Һәм үзебезнең яктан да безнең хезмәтебез алып барган эшебезне күреп була. Менә бу мәгълүмат чараларында бик киңәйтелеп аның язылуы, беләсезме, менә бит бик матурлап Россиянең içində исламның дәрәҗәсе арта. Айрым игътибарыгызны җәлеп итәр идем, менә ул ничектер аста калды. Бик оныттылар бу сүзне. 22 октябрьдә Россия президенты Путинның Уфадагы мөфтиләр белән күрешүдәге чыгышына бик айрым игътибар бирергә кирәк. Ул искитәрлек президентның сөйләве, ул аның сөйләве генә түгел, дәүләтнең, димәк, безгә карашы, исламдагы социализация хакында әйткән сүзләре, менә бу ислам мәдәни мәркәзләр, уку, мәгърифәт мәркәзләре булдыру хакында анда бик тирән фикерләр ята. Менә югыйсә президент безне мөселманнар актив эшләгез, Россиянең тулы хокуклы гражданнары булып дип әйткән сүзләре. Менә булар күрәсең кайберәүләргә ошап бетми, моны анализлаган кешеләр бар. Бик зур эшләр бар республикада. Аны күрмәскә мөмкин түгел бу эшләрне. Шуңа күрә без менә шул ук штатный режимда эшебезне дәвам итәбез.